Кауи Нәҗми 1901 елның 15 декабрендә элеккеге Сембер губернасының Кормыш өязе Петрякс волости Красный остров авылында ярлы крестьян гаиләсендә туа. Кауига 2 яшь чагында аның әтисе гаиләсе белән читкә чыгып китә. 1910 елда алар Актүбә шәһәрендә төпләнеп калалар. Кауи Нәҗми шунда 6 класслы рус-татар мәктәбендә укый. Мәктәп елларында бик тырышып рус әдәбиятын өйрәнә, Тукай әсәрләрен яратып укый. Шулар тәэсирендә үзе дә каләм тибрәтә башлый. 1912 елда Көз исемле беренче шигырен яза. 1917 елда Кауи Нәҗми туган авылына кайта. Бөек Октябрь революциясен шунда каршы ала. Озак та үтми Казанга юл тота. 1919 елның башында Сембер шәһәрендәге педагогия курсларына укырга керә. Гражданнар сугышы тәмамлангач, Киев шәһәрендә хәрби хуҗалык курсларында, соңыннан Мәскәүдәге югары хәрби педагогия институтында укый. 1922 елда укуын тәмамлап Казанга кайта һәм Татар-Башкорт хәрби мәктәбенә политик фәннәр буенча укытучы итеп билгеләнә. 1927 елдан башлап шул мәктәпнең комиссары булып эшли. 1932 елдан Кауи Нәҗми Татарстан Совет Язучылары союзын оештыру комитетына күчерелә һәм Атака Совет әдәбияты журналларының җаваплы редакторы булып эшли. 1934 елда аны СССР Язучылар союзы идарәсенең әгъзасы итеп сайлыйлар. Иҗтимагый эшчәнлеге һәм татар совет әдәбиятын үстерүдәге хезмәтләре өчен Совет хөкүмәте аны Хезмәт Кызыл байрагы ордены, хезмәттәге батырлык өчен, 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышында батыр хезмәт өчен һәм дәүләт премиясе белән бүләкли. 1957 елның 24 мартында Казанда вафат була.